Миңа 7 җырны пластинкага язылырга насип булды, төрле пластинкаларда. Татар халык җырларында Дүртөйле айлар гөнәем җыры, Луиза Батыр Болгарының менә бу бәхетем ашка чыккан Акҗаулыклы әнием 4 булды. Аннан соң иң беренчесе Туган тел җыры булды, Татарстан дәүләт җыр ансамбле белән. Хәзерге эстрадага мин Искәндәр Бектахиров булып килеп җиттем икән, ул үзе бер шатлык. Югалып калмадым. Мине батырмаска, югалтмаска минем күп еллар элек эшләп килгән, табып, халыкка җырлаган җырларым яшәртә. Яшәртә һәм яшәтә. Халык киләре бит бер кайда китми. Искәндәр бик күп җырлар отты ул билгеле. Нәрсә дип әйтим, фольклор белән тоже бик нык таныш булды ул, әйбәт булды аның репертуары. Әти гармунчы иде. Менә шушы әтидән калган. Музыкаль инструмент әтидән калган. Туганнан туган бер абзыебыз Өтөймәт авылында шул гармуннары төзәтүче Сибгат абый, шуны хәтерлим әле, шушы инструментны да тальянканы да нитеп төзәтеп ясаганын. Әни моңланып, җырлап җибәргәнен дә хәтерлим. Нидә пышмакта дибез инде, ашу ягында инде, мич каршы шунда. Шайтып моңланганын хәтерлим, соңыннан гына белдем инде, җыр ансамбленә килгәч, өммәләрдә тула басабыз ди. Шул Сәйдәшев көйләре кергән булган инде, мин хәтерлим бер 7-8-10 яшьлек малай булганмындыр, менә шул истә калган әнинең шулай моңлануы. Бик моңлы итеп матур тавышы язылган кассетасы да бар әле миндә. Чәчләреңә япкан ак яулыгың, бик килешән икән йөзеңә. Ак яулыгың төсле, ак күңелең, саф күңелең шаула күзеңдә. Ак төсләрне әллә күрсәгәнгә, чәчләреңдә бүген ак синең, күңел күгемдәге якты кояш, ак яулыклы әнием минем. Энекәшләр, абыйлар, баяннар да уйнадылар инде. Урамнарда бирәвире, абыларның нары, ике мыңаяр нары, әлелә барымның нары, әлелә барымның нары. Барымның нарының, халыкның кимеше телләре. Армиядан кайткачтан мин Лениногорскийның авиация заводына эшкә кердем. Кичке институтта укый башладым. Нефть һәм газ промышленности институты. Аннан соң инде минем теләгем каяда булса, ничек тә булса Казанда сәнгать дөньясына керү, студентлар арасына керү, укуны дәвам итәргә кирәк, җыр ансамбленә килеп кердем. Мине алыгыз әле зинһар өчен дип Геннадий Скалозубовка әйттем соңыннан. Bütün малайларны тезереп, бастырып, ансамбленең рәвешенә китереп бастырдылар, менә шулай. Шуның өчен ул яктан да карыйлар икән алар. Кызларны бастырдылар, бой буенча инде җегетләрне матур итеп бастырдылар. Мин шул нигә керә алмадым. Шуннан әйдә, нитегез оформляйте, әйдәгез документларын алыгыз, теркәгез дип дигән кебек инде әйтте Скалозубов.
Һәм шулар арасында мин беренче халык артисты булдым. Татарстан дәүләт җырбый ансамбльдә эшләгән чакта Мәскәүдән бит мелодия фирмасы килә иде ул. Бик озакка киләләр алар. Татарстан радиосында да Горький урамында шундалар урнашып, алар үзләренең техникасы белән, үзләренең тавыш режиссеры белән килеп, тулысынча Татарстанның җыр музыка байлыгын яздырып китәләр. Симфоник оркестрлар языла, җырбый ансамбль языла, айрым җырчылар языла. Шунда җырбый ансамбльдә миңа җырларга туры килде. Габдулла Тукайның туган тел җырын ниндидер бер чиратта бер концертта ничектер куркып кына Венер Хасанны миңа биргән. Әйбәт кенә килеп чыкты бугай. Минем репертуарда мин җырлый ала дигән фикер туып калды. Һәм фирма мелодия фирмасы килгәннән соң инде Tahir Yakupov килеп китеп кенә, күренгәләп кенә китә иде. Аңа ышаныч аз иде дигән фикер булды инде. Венер Хасанны әзер булалы Искәндәр диде. Иртәгә языласы көнне әйттеләрме? Бер көн алдан уйлап карагыз. Birinci maksadım җырбый ансамбльдән ничек тә китеп эстрадага күчү. Ул заманда гомумән айрым күчеп сине эстрада беркем дә көтеп тормый. Айрым эшләү, бригада эшләү бик авыр иде. Ничек эшләргә була? Җырлар яздырам, популярлык арта. Популярлык арткачтан үзеңә эшләргә мөмкинчелек тә була. Мин инде җырбый ансамбльдә эшлим, әмма ләкин эстрадага бер җырчы кирәк була, йөреп кайтам шунда. Вафира ханым белән дә бераз эшләдем. Аннан соң Рим Ибраһимовага җырчы кирәк иде. Алар үзләренә алдылар. Шулай итеп алар белән эшләдем. Менә шулай әкреләп мин ничектер җиңел генә мин эстрадага күчтем. Илһам абый рәвешен кабатларга тырыштым мин, аңлы рәвештә. Матур итеп чыгып, әле чит илләрдә, Тунисларда булганда бәрхет костюмнар тиктеп кайттым мин. Bir ülken buğun artist ettiğinde karasın bana bu mişerine. Niye estradaga çıkarga, jırşı olarak estradaga çıkarga şeyine büyük platformalar satıp alıp nindir mikrofon aldım hele. Başkalar deyip şul alga eteyin, başkalar cinsiler deyip alıp kaytarlar satırga. Bu sahneye niler konser kiyimler deyip kaytar deyip. İskender İskitliş işledi, әйбәт işledi ol. İşkə nişik qarı, şunысы білән нитәсің бит инде. Нәрсә бәя бирәсің дигәндәй. Әйбәт, Искәндәр bir кайчанда теге ялкауланып калмый, әйтегәндә арак ичеп җырмый дигән шикелле шундый тәртипле малай иде инде, тәртипле. Эстрада аңлашып яшәмичә мөмкин түгел, төрле хәлләр була. Һәм шушы төрле хәлләр, төрле ызгыш булса да, иң соңында шушы бригаданың төп җырчысы гаепле итеп куялар. Чөнки филармония һәрбер бүлегендә артист булам да, артист була алмыйча калган кешеләр утыра. Буларны сөйләргә була бит инде. Артист булырга килеп кергән кешеләр һәрбер бүлектә утыра, үзләре артист була алмаганда, менә шулай итеп һәрберсен игәүләп, кайызлап утыралар. Әлбәттә, җырчыны гаеплиләр. Музыкантлар ниләр тәртип бозып нитеп кайтсалар да, шуларга ниндидер сүз әйтеп акланырга тырышканда да җырчыны гаеплиләр. Шул хәл Габдулла Ибраһимов белән дә булды. Тиз генә куып чыгаргандай чыгарып җибәрделәр аны. Әле бер заман шундый сөйләшү вакытында Әлфия Павзалова. Әлбәттә инде җырчыны гаеплиләр.
Mine yirip karasınlar alar deyip, eli meni yaklap şolay etkeni hatırlayayım. Mine çıkıp yirip karasınlar alar, şol muzikatlarını tutup, kolektifini tutup, toplap. Şonun üstüne sahnede çıkıp jırlarga kerek. Şonun üstünde zbor turunda da uylarga kerek. Haytır bek Elfi apa motor etip yaklap etken sözünü hatırlayayım estrada bölümünde. Jireylene, jireylene, bizreylene gele, mehabeci filleri bilen, menge beyleni gele. Men jırlaman şakta, ide şakta bir güne de tik turmayım. Bütün eybirini üzüm işlerge tırışam. Ol mine bu yurtunu tüzgende kirpişlerini sağlığı bölümlerini bölüde, bu kafillerini de, жылы idenlerini yasauda, bu iki etajlı yurtның elektrların şilterini yasauda, santexnikini yasauda, bütünesinde, mınşanı, şul burası ham tüvesini yasadılar da, bütün işkişlerin, bütünesini üzüm işledim indi. Men birgine minutka da tik tura almayım. Eli yaş yigit çağımda apşeytiye turabız. Bir 5 minutka da yaptırsam da doktorla menden başka koyadır. Nersedir buluğu mümkün, nişek şula yatıp durga mümkün deyip tezgine turıp çıkıp gitem etajlarda jerip netebeyinde şul aralaşıp degendey. Mine bu üstelde şulay antikvarındaki bitten alıngan. Bunun revişi bek naçar haldeydi. Meni motorlap netip üstüne bek naçarıydı, üstüne anlasın. Bikte çiz tartıp, aksıl ağaç üstüne barıp jetip, şulay ettirip boyap koydum indi. Antik var kızı. Motor bit. Men tege burunga evlerge birde bir taraf tügül. Ağaçtan gına bulmaz, başka reviştege evlerler bulsa da. Şularını işlik saklap revişke kirtip motor itesim kile, hem de ol faydalı eybirge eyleni önteliyim min. Turmuş kışağında, ikev yaşağında, bir bizine üzülüp siganga, ol Türk iskinini de basık ingiliginde uturttuk biz yapyaş imanna. Negizde bakı taşkı şol üzüngden turaday buylaysın, oylayım men. Çünkü benim ayta turgan sözüm var. İhidayım özün gerden bir, ihidayım özün jayla. Mine şulay şunu işlerge yardım eteli, ihidayım deyip şulay sorayım men. Üst sözüm bilen, oylagan yolun bilen işini devam etsen, ol özüne göre öz bakitin, hem mine gailege kaytıp gelgende gel yolda deyip aytım endi. Gel yolda yürüp bağların üstlerge kerek. Men 10 yıl fakiyani işletmedim. Birinciden tanılgan artist, bağların eyle bulup, Allah saklasın debinde, bir korkaydım. Okuğandan etkende, türlü nerse bulurga mümkün. Yoldan yazırga, bala çağıga uzak tügül hazır. Şuna göre işlemişe bağlar kara bitirdi. Ol medsestra şapkat tutaşı bulup işleydi bitinde 10 yıllar mine şulay. Barbir eybet bitinde ikinci bala togaçtan dali 10 yaşka kadar degen söz bit ol. İki malay bulurga teyiş, men fotoğrafiya şekilli hazırda göz aldımda. Men ota kepki bilen bastıram, üzümün eti bilen nindir paralel getiremdir indi. Hem benim yanında gımba şekilli iki malay basıp tura. Mine hazırda göz aldımda, elim ağlar tumagan hali. İlengen gine bulgan mındır, ilengen çok hatta, dip oylayım hali. Mine şulay bulup da çıktı ol. Ne şulay buldu? Şakkatqıç ol. Göz alnıma getirgen eybir şulay ettirip kelip çıktı ol. Indi ikinci malay tuğanda eli hatın aytıp koydu. İkincisi kız bolar indi deb oylaganım degen bola. Yok aytam men iki malay bolasın bildim dedim. Indi kelini biz Gülçaça Gayfettinova, Tatarstan'ın Otkazan artistkası. Nide Kamal Tiyatrı'nda bir eydep barıcı aktrisa bir tanallı.
Яшьлек izlerine tınığı tapmam miken canıma izlep koysam yaşlık izlerine tınığı tapmam miken canıma. Dünyanın şuna kadar motor yakları var. Şul motorluğunu faydalanıyık, şuna suyiniyik. Şunlardan ilham alıp yaşayık. Dip aytasım kile. Bugün yaşlılar idi. Min Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саулашабыз.